Сәлам, дуслар! Сәлем! Дуслар, беләсезме? Бүген без сезнең белән бер кызыклы патшалыкка сәяхәт итәрбез. Ул да булса гөмбәләр патшалыгына. Без пластилиннан менә шундый матур гөмбәле корзин ясарбыз. Башладык. Дуслар, бу кул эшен ясар өчен безгә стека, пластилин һәм яшел төстәге катыргы кирәк булачак. Гөмбәләрне җыяр өчен әйбәт кенә корзин кирәк. Хәзер без аны пластилиннан ясый башлыйбыз. Крән төсне алып, аннан буйчыклар тәгәрәтәбез. Буйчыктан корзинның контурын ясыйбыз. Корзинның нигезе ярым түгәрәк формасында. Дуслар, безгә бик күп мондый буйчыклар кирәк булачак. Әлеге буйчыкларны корзинның эченә урнаштыра башлыйбыз. Кызгылт сары төстәге пластилинны алабыз һәм аннан да буйчыклар тәгәрәтәбез. Кызгылт сары төстәге буйчыкларны көрән буйчыклар өстенә урнаштырабыз. Алар кисешәләр. Кызгылт сары һәм кызыл төстән бик озын ике буйчык тәгәрәтәбез. Алар безгә корзинның тоткычын һәм контурын ясау өчен кирәк булачак. Буйчыкларны кулыбызга алабыз һәм аларны менә шулай итеп бөтереп үрә башлыйбыз. Ике төсле үрелеш барлыкка килә. Аның ярдәмендә корзинның өске өлешен ясап куябыз. Әлеге буйчыкларны төсле картон өстенә куеп карыйбыз. Озынлыгы җитмәсә, тагын үреп бетерәбез һәм ахырдан ябыштырып куябыз. Менә шундый матур корзин барлыкка килде. Хәзер инде безгә аны тутырырга кирәк. Балалар, дөньяда бик күп гөмбәләр бар. Аларның кайберләре ашарга яраклы, ә кайберләре агулы. Әйдәгез әле. Гөмбәләрне яхшырак белер өчен видео карап алыйк. Гөмбәләр җир йөзендәге иң серле организмнар. Гөмбәләр үсемлекләргә дә, хайваннарга да охшаган, ләкин аларның берсе дә түгел. Шуңа күрә галимнәр бу тере организмнарны айрым патшалыкка берләштергәннәр. Гөмбәләр 400 миллион ел элек динозаврларга кадәр үк барлыкка килгән. Алар безнең планетабыздагы иң борынгы тере организмнар. Гөмбәләр бик чыдам, иссегә дә, салкынга да бирешми. Шуңа күрә алар безнең көннәргә кадәр килеп җитә алган да. Без урманда гөмбәнең бик кечкенә эске өлешен, эшләпәсе белән тәпиен генә күрәбез. Ә менә аның иң зур өлеше, мицелий яки гөмбәлек, безгә күренми. Ул җир астында яшеренгән. Гөмбәлек агачның киң тамырлары кебек җир астыннан ерак-еракларга сузыла. Туклыклы матдәләрне һәм дымны үзенә җыйгач, гөмбәлекнең төрле өлешләрендә нәни шарчыклар барлыкка килә. Алардан яңа гөмбәләр үсеп чыга.
Безнең планетабызда 100 меңгә якын төрдәге гөмбә бар. Аларның кайберләре бик кичкенә, күзгә дә күренми. Икенчеләре гаҗәеп зур. Кайбер гөмбәләрне кешеләр яратып ашый. Икенчеләрен шитләтеп уза. Ак гөмбә, каен гөмбәсе, усак гөмбәсе, әтәч гөмбәсе, баллы гөмбә, майлы гөмбә, ал гөмбә. Гөреждә ашарга яраклы гөмбәләр. Аларны пешереп, кыздырып ашыйлар, тозлыйлар, маринатлыйлар һәм киптерәләр. Шибен гөмбәсе, куык гөмбә, ак томсык гөмбә, ялган баллы гөмбә, агулы гөмбәләр. Аларны ашарга гына түгел, хәтта тотарга да ярамый. Шулай да агулы гөмбәләрнең дә файдасы бар. Алар урман һавасын зарарлы микроблардан чистарта. Ә кайбер агулы гөмбәләрдән хәтта дарулар да ясыйлар. Дустым, син беләсеңме? Гөмбәләр губка сыман. Үзләренә тирә-яктагы бар зарарлы матдәләрне сеңдерә ала. Шуңа күрә машина юллары, завод фабрикалар янында гөмбә җыярга ярамый. Дуслар, хәзер инде син гөмбәләр турында күбрәк беләсең. Шулай бит. Ә без дәвам итәбез. Ак һәм көрән төстәге пластилиннан шундый гөмбәләр ясарга керешәбез. Безгә кызгылт сары төстә кирәк булачак. Аны да изеп куябыз. Дуслар, ашарга яраклы гөмбәләрне без кәрзин эченә тутырырбыз. Ә агылыларын кәрзин янына урнаштырырбыз. Без көрән төстәге пластилинны алабыз һәм аннан башта шарчык әвәлибез, ә аннары гөмбәнең эшләпәсен ясыйбыз. Дуслар, дәвам итәбез. Көрән төстәге пластилиннан күргәнегезчә түгәрәк әвәлибез һәм аның эченә бармагыбыз белән басып, гөмбәнең эшләпәсен ясыйбыз. Кызгылт сары төстәге пластилинны алабыз. Без әтәч гөмбәсен ясарга керешәбез. Әтәч гөмбәсенең эшләпәсе бераз гына аерылып тора. Аннан яссы түгәрәкләр ясыйбыз. Гөмбәләрнең матур тәпиләрен ясыйбыз. Моның өчен ак төстәге пластилиннан буйчыклар әвәлибез. Безнең менә шундый матур ак гөмбәләр килеп чыкты. Әтәч гөмбәсенә дә тәпи әвәләргә кирәк. Моның өчен кызгылт сары төстәге пластилиннан буйчыклар әвәлибез. Әтәч гөмбәсенең эшләпәсе искә таба карап тора. Шуңа күрә без дә эшләпәбезне искә таба каратып куябыз. Дуслар, безнең кәрзинебез тулды. Хәзер инде әйдәгез әле агулы гөмбәләрне дә ясап куйык. Аларны ашарга ярамаса да, алар бик матур һәм урманны микроблардан саклыйлар. Без шибен гөмбәсен ясыйбыз. Аның эшләпәсе бик матур, кып-кызыл төстә, янып ерактан күренеп тора. Тәпиләрне ак пластилиннан әвәлибез, эшләпәне аппак тәпи өстенә киертеп куябыз. Һәм ак пластилиннан кечкенә генә ныкталар ясыйбыз. Башка шибен гөмбәләрен дә шул рәвешчә ясап бетерәбез. Шибен гөмбәләрен дә фоныбызга ябыштырып куябыз. Без аларны кәрзинкә салмадык. Дуслар, менә шундый матур гөмбәле кәрзин рәсеме килеп чыкты. Без аны пластилин ярдәмендә ясадык. Пластилиннан түгәрәкләр һәм буйчыклар әвәләдек.